Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Шәһәрнең уңышлары һәм якын киләчәккә бурычлар. Түбән Кама администрациясында хезмәт атнасын эшлекле дүшәмбедән башладылар. Каршы як полосага чыкканчы уйлан. Профилактик чара 10 көнлеге оештырыла. Фәнне сайларга һәм документлар алып килергә. 1 февральдә БДИ тапшыруга гаризалар кабул итү тәмамлана. Теләкләр кабул ителә торган көн. Православие динен тотучылар иң зур бәйрәмнәренең берсе Качманны билгеләп үтә. Буыннар бирасы. Түбән Кама керәшеннәре Нардуганны зурлап каршылый. Шәһәр администрациясында хезмәт атнасын эшлекле дүшәмбе киңәшмәсеннән башладылар. Анда Түбән Кама мэры Радмир Биләев узган атнага йомгак ясап, алдагы планнар белән уртаклашты. Җитәкчеләр алдында район башлыгының авыл хуҗалыгы мәсьәләләре буенча киңәшчесе Альфред Нихмәтҗанов та чыгыш ясады. Ул башкарылган эшләр һәм агымдагы елга куелган төп бурычлар турында сөйләде. Теманың дәвамы алдагы материалда. Түбән Кама районы һәрчак үсеште дип үз чыгышын башлады Альфред Нигмәтҗанов. 2025 елда башкарылган эшләр бик хисап. Простя авылында мәктәп капиталь ремонтланды, Красный Ключ бистәсендә балалар бакчасы яңартылды. Бөек җиңүнең 80 еллыгы кысаларында ветераннарга һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган 34 һәйкәл тәртипкә китерелде һәм 8 мемориал төзелде. Халыктан килеп ирешкән бик күп сораулар үзара салым программасы нәтиҗәсендә хәл ителде. 11 лет в Межкамском районе продолжается реализация. Әлеге программа Түбән Камда 11 ел дәвамында тормышка ашырыла. Халык арасында кызыксыну елдан-ел арта, чөнки алар аның нәтиҗәләрен үз күзләре белән күрәләр. Юллар ремонтлана, һәйкәлләр яңартыла, яктырту баганалары урнаштырыла. Балалар өчен уен мәйданчыклары барлыкка килә дип белдерде Альфред Нигмәтҗанов. Алдагы планнар да зурдан, мисал өчен быел күп балалы гаиләләргә бирелгән территорияләрне үстерүгә һәм аларда юллар төзүгә 300 миллион сумга якын акча бүлеп бирергә планлаштыралар. Особенно для наших многодетным, где будет 3,5 километра уже планируем уложиться. Так что огромное спасибо за это. Хәзер төп бурыч урамнарны кардан җыештыру. Көннәр салкын торганда юлларны бордюрларга кадәр чистартырга кирәк дигән бурыч куйды Радмир Биләев. Түбән Кама мэры люкларның торышына да игътибар итәргә кушты. Ачык яки капкачлары булмаганнары шәһәрдәшләрнең тормышына куркыныч тудырырга мөмкин дип өстәде җитәкче. Альбина Вәлиева, Алмаз Кашаев, Максим Липин, НТР яңалыклары. Кар җыю техникасының сыйфатлы эшләвен тәэмин итү өчен автомобиль хуҗаларына машиналарын йорт янында калдырмауны сорыйлар. Түбән Кама администрациясе алдагы 2 көнгә квартал эчендәге территорияләрдә эш графигын бастырды. Махсус техника 20-21 гыйнвар көннәрендә Бызов урамын җыештырачак. Төгәл адресы экранда күрсәтелгән, эшләр иртәнге 8-дән башлана. Автомобиль хуҗаларыннан әлеге участокларда машина йөрү юлын азат итүләрен сорыйлар. Төзекләндерү өлкәсендәге яңалыклар күчемсез милек хуҗаларын 50 метр радиустагы территорияда карап торырга мәҗбүр итәргә мөмкиннәр. Мондый тәкъдимне халык тыңлауларында Түбән Кама муниципаль районы советының хокук бүлеге башлыгы тәкъдим итте. Башка тәкъдимнәр арасында велосипед юлларын яктырту, индивидуаль мобильлек чаралары өчен парковкаларны җиһазлау, биналарның фасадларын архитектур яктырту белән тәэмин итү, йорт аркаларында, газоннарда, парковкаларда балалар һәм спорт мәйданчыкларында киосклар урнаштыруны тыю. Шулай ук бакчачлык ширкәтләреннән каты коммуналь калдыклар өчен санкцияләнгән мәйданчыкларны төзекләндерүне таләп итәргә мөмкиннәр. Үзгәрешләрнең йомгаклау проекты депутатлар каравына шәһәр советының якындагы сессиясендә чыгарылачак.
Түбән Кама районында Коршы як хәрәкәт полосасына чыгуны контрольдә тоту көчәйтелгән. Сәбәбе аварияләр статистикасы. Узган ел узып китү тыелган билгесе гамәлдә булган зонада 5 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган. Коршы як полосага чыгу фаҗига китерергә мөмкин ди инспекторлар. 2025 елда Татарстанда юл транспорт хәрәкәтләренең 4тән 1 өлешеннән артыгы нәкъ менә шул сәбәпле килеп чыккан. Республикада 241 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Нәтиҗәдә 92 кешенең гомере өзелгән. Бердәм дәүләт имтиханында катнашу өчен көллият студентларыннан һәм узган елларны тәмамлаучылардан гаризалар кабул итү дәвам итә. Документларны тапшыруны 1 февральдән дә калдырмаска киңәш итәләр. Үткән елларны тәмамлаучыларга паспорт, СНИЛС, урта гомуми белем бирү турында аттестат кирәк. Көллият укучыларына паспорт, СНИЛС һәм белем бирү оешмасының рәсми бланкында өйрәнелгән фәннәр исемлеге, сәгатьләр саны, билгеләр, директор имзасы һәм учреждение мөхри белән белешмә. Гаризалар Мәгариф идарәсе бинасында Актүбә урамындагы 6-нчы йорт адресы буенча урнашкан 508-нче кабинетта эш көннәрендә иртәнге 8-дән 17 сәгатькә кадәр кабул ителә. Барлык сораулар буенча кайнар линиягә мөрәҗәгать итәргә була. 42 37 52. 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар исә гаризаны үзләренең гомуми белем бирү оешмаларында бирәләр. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Дистәләгән Түбән Камалы Качманы бәйрәмендә салкын суга чумды. Православие динен тотучылар белдерүенчә, ул тәнгә сихәт көч бирә. Шулай ук теләкләр дә кабул ителә дигән ышаныч бар. Быел да йоланы үтәргә теләүчеләр күп була. Тик коену һәркем өчен дә мәҗбүри түгел, бит кулларны юу да җитә ди дин әһелләре. Бәйрәм көнне зур шифага ия булган суны алырга теләүчеләр дә күп була. Ширкәү вәкилләре белдерүенчә, аның саклану вакыты 1 ел чамасы. Түбән Кама районында кыйнулар 8 урында оештырылды. Бу көнне шәһәр һәм район ширкәүләрендә гыйбадәт кылу чаралары үтте. Буыннан шеп килүче мирас. Түбән Кама керәшеннәре Нордуганны зурлап билгеләп үттеләр. Риваятләргә караганда, аны элеклектән Раштуадан соң Качмануга кадәр уздырганнар. Бәйрәмдә катнашучылар җырлар сузып, уен, көлке, такмаклар әйтешеп, кунактан кунакка йөрешкәннәр. Төп шарт йорт хуҗалары нордуганчыларның йөзләрен танымаска тиеш. Бу гадәт яңа елда уңыш, муллык һәм бәхет китерүгә ышаныч белән бәйле. Бәйрәмнең иң күңелле һәм матур мизгелләрен бергәләп карыйк. Керәшен җыруларын сузып, нордуганчылар кунактан кунакка йөриләр. Киенеп, ясанып йөрүчеләрне нәкъ менә шулай дип атыйлар. Аю, кәҗә, куян, араларында хәтта чеген образын сайлаучылар да бар. Йорт хуҗа бикәсе Валентина Носкова бәйрәмдә катнашучыларны зурлап каршы ала, мул табын корган. Нордуган Раштуадан соң үткәрелә торган керәшен бәйрәме. Ул уен, көлке, такмак әйтешү, җыр биюсез узмый. Бик матур бәйрәм. Беренче тапкыр каршы алдым бу бәйрәмне. Шат булдым. Рәхмәт. Шоу-шу төркеме Зинаида Храмова ишегендә шакый. Ул Красный ключ бистәсенең мөхтәрәм керәшен әбие. Әлеге бәйрәмне 1 елда калдырганым юк. Яшь чакта без дә нордуганчылар белән йөри идек дип искә ала 82 яшьлек шәһәрдәш. Нордуган бәйрәм без бәләкәй чактан бирле инде ул. Без шунда бездә бәләкәй чагында укыганда да җырлыйдык кешеләргә кереп инде. Олар да киләләр инде безгә керәләр. Бик күңелле. Шуны гына теләйм инде, җыллар тыныч булсын бер бөтен кешегә тазалыкта безнең Ходай. Киткән кешеләр барса әйләнеп кайтсыннар. Хәзерге заманда шәһәр җирендә бит инде ишекләр бикле, күрше белән аралашмый. Һәм ишекләр ачык, җырлап биеп каршы алдылар.
Üsteller әзерләгәннәр. Менә бик күңелле, бик аралашу шәм. Алар хәзер дә җырлыйлар. Нордуган Түбән Кама керәшеннәре арасында ойруча популяр. Башишмә, Сүрәкә ансамбльләре бәйрәмне елда шулай зурлап үткәрәләр. Быел аларга Җиз кыңгырау яшьләр фольклор ансамбле дә кушылды. Нардуган кергән өйгә, шулай Нардуган җырлары җырланса, ул хуҗалыкта мул маллары була торган булган, маллар ниләре, тавык чебешләре өйн итеп, күп иттереп нитә торган булган, үрши торган булган. Шуңа күрә бөтенесе Нардуганны көтеп торганнар, өстәлләрен әзерләп торганнар. Без инде хәзерге заманада да шулай, шул керәшен, абышын безгә әти-әниләрдән калган нейне кайтарып балаларга өйрәтергә телибез. Нордуганчылар йорт хуҗаларына гына түгел, урамда очраган машина йөртүчләргә дә яңа елда муллык, иминлек, бәхет теләделәр. Альбина Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга да рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.